Аллаһ Тәгалә бу җир йөзенә һәрберебезне төрле кавем, төрле милләт, төрле халәттә һәм төрле төстә итеп яраткан һәм иң хәерлегез миңа тәкъвалы булганыгыз дигән. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи заманында булган кеше баласын алу һәм инде үз исемен бирәләр иде. Ләкин Аллаһ Тәгалә аны тыйган һәм һәрбер бала үз әтисенең исеме белән булырга тиеш һәм үз милләте белән яшәргә тиеш дигән. Шуңа күрә, әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә насыйп иткән икән, татар булырга, татар булып калыйк, башкорт булырга, башкорт булып калыйк. Инде рус милләтеннән насыйп иткән икән, рус булырга кирәк. Инде үзеңне башка милләткә, башка аталарга, бабаларга күчергә кирәкми. Әлхәмдүлилләһ, без татар, әлхәмдүлилләһ, без башкорт һәм башка милләт дип Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Чөнки моны Аллаһ Тәгалә насыйп иткән. Без милләтне дә, нәселне дә сайламыйбыз.